Аллах Субханаху ва Тааля Құран-ы Кәримдә әйтә, Бақара сүрәсенең 21 һәм 22 аятта 9-нчы укымасмын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я юханнас уғбуду раббакумуллази халақакум валлазина мин қабликум. Аллах Тәгалә әйтә, ей кешеләр дип әйтә, бөтен кешеләргә Аллах Тәгалә мөрәҗәгать итә. Сезне һәм сезгә кадәр барлыкка китергән Раббыбызга гыйбадәт кылыгыз. Гыйбадәт кылыгыз, ягъни үзегезне гади бер кыл итеп танып, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын һәм берлеген танып, үзегезне бер кыл итеп Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз. Аллази джа'ала лакумул арда фираша. Аллаһ Тәгалә әйтә. Кемгә гыйбадәт кылырга? Аллази джа'ала лакум арда фираша. Сезгә җирне бер түшәк кылган Раббыбызга. Җирне бер бишек шикелле, бер түшәк шикелле. Вас-сама бинаа. Сезгә күкне бер бина кылган шикелле. Өскә карасак күк. Ул бер шундый бина кебек. Ванзала минас-самаа ма'a. Һәм сезгә шушы күктән җиргә Аллаһ Тәгалә яңгырлар индерде. Фаахраҗа биһи минас-самарати ризқан лакум. Аллаһ Тәгалә шушы яңгыр яудырып җиргә, шушы җирдән сезгә ризык бирүче Аллаһ Тәгалә. Гыйбадәт кылыгыз ди, Аллаһ Тәгалә сезгә җирне бер түшәк кылган шикелле. Икенче бер аятларда Аллаһ Тәгалә шушы без җиргән, йортлар төзегән, йортлар салган, яшелчәләр үстергән җирне Аллаһ Тәгалә бишек белән чагыштыра. Бала тугач бишекне элеп куябыз, шушы бишектә бала үсә. Җиргә бәрәңге утыртабыз, орлыклар, шулай ук бишектәге кебек шушы орлыклар үсәләр. Баланы ашатабыз, орлыкка, яшелчәләргә су сибәбез. Менә Аллаһ Тәгалә шундый чагыштырма ясый Коръән-и Кәримдә. Аятны укып алдык, җәмәгать, һәм җомганың темасын әйтергә онытканмын сезгә. Җомганың темасы ул да булса тәвәккәллек, Аллаһ Тәгаләгә чын хакыйкый тәвәккәллек турында. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итү. Аллаһ Тәгалә җәмәгать бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә шундый күзебезгә күренми торган вак әйберләрдән ясалган. Бөтен әйбернең асылын карасак, күзгә күренми торган шундый махсус кырау белән, махсус әйбер белән күреп була торган телескоп аша, микроскоп аша күреп була торган вак шундый атомнардан Аллаһ Тәгалә яратты бөтен нәрсәне. Алар безнең күзебезгә күренми. Менә шушы вак әйберләр, алар кирпич шикелле бер бина була. Аларны бөтенесен бергә җыйсаң, алар бер бина кебек була. Менә шушы дөньяда яшәгәндә безнең кайбер нәрсәләр инде бигрәк тә авылда яшәгән кеше, менә әгәр дә без хайваннарны, бөҗәкләрне алсак, авылда яшәгән кеше хайваннар белән, бөҗәкләр белән, кошлар белән бик теге тыгыз элемтәдә яшибез. Шәһәр кешесе безнең белән чагыштырсаң, шәһәр кешесе сыерын да, үгезен дә, атын да, кәҗәсен дә, кошларын да, төрле бөҗәкләрен дә күрергә инде мәхрүм була. Хәтта хәзер инде авыл кешесе дә инде сыер да, атлар да, уже балалар атлар да күрми уже. Барбер авыл кешесе авыл җирендә яшәп, менә шушы хайваннар дөньясы дип әйтәбез. Безгә аларны барбер һәр көнне булмаса, барбер күрергә туры килә. Алар белән эшләргә туры килә. Менә шушы күзгә бик күренми торган беренчесе әйтеп китәсем килә, ул да булса кырмыскалар. Менә кырмыска бөтен бөҗәкләрнең дөньясын алсаң, кырмыска ул бөҗәкләр төркеменә керә. Шушы бөтен бөҗәкләрнең төркемләрен алсак, менә шушы кырмыскалар, алар иң акыллы һәм иң теге өйрәтелгән Аллаһның мәхлуклары. Иң акыллы. Иң акыллы ничек чагыштырсам була, кеше мәктәпне бетергәч, кемдер техникумга керә, кемдер югары уку йортына керә.
югары уку йортын бетергән кеше инде ул аны акыллы дип әйтәләр. Шулай бит инде шундый дәрәҗәле урыннарга да алалар. Училище бетергән кешене дәрәҗәле урынга алмыйлар. Гыйлеме күп булса да диплом кирәк. Менә кырмыскалар да шундый акыллы бер Аллаһның мәхлуклары. Кырмыскаларның тормышларын, инде аларның тормышларын өйрәнсәк, кырмыска иртә белән кояш чыккач бик җиракка ризык эзләп чыгып китә. Бик җиракка. Көне буе ризык эзләп, үзеннән караганда авыррак әйберләрне үз өстенә инде куеп, шушы ризыкны киредән үзе яшәгән кырмыскалар оясына шушы ризыкны алып кайта. Үзеннән икеләйтә, эшләйтә, дүртләйтә авыррак әйберләрне кырмыскалар ташыйлар. Безгә кай вакытта бер капчык цементны бик авыр бер машинадан нигә бушатырга бик авыр була. Әле ул безнең бер тапкыр гына бездән авыр, әле ул даже бездән дә авыррак түгел әле. Менә кырмыскалар шулай ризык алып кайталар. Әле ул туп-туры җирдә түгел, алар тауга да менә һәм таудан да төшәләр шушы авыр ризыклары белән. Ризыкларны алып кайталар. Ризык бит һәр вакыт чиста булмый, ризык һәр вакыт кипкән булмый. Кай вакытта алар алып кайткан ризык ул дымлы була. Мәсәлән, бодай бөртеген алсак, кай вакытта ул бөртекләр инде дымлы була һәм кырмыска шушы дымлы бодай бөртеген ул башта киптерә. Һәм менә бодай бөртеген кеше тешенә икегә бүләм дисә, аны бик авыр эшләргә. Даже кулдан менә 4 бармакны алсак та, шушы бөртекне икегә аерырга бик авыр. Кырмыска аны икегә һәм 3кә бүлә ала. Кырмыска. Икегә һәм 3кә шуны бүлеп ашый ала. Һәм кырмыскаларны алсак, алар менә әйтәбез бит инде, әбиләр шикелле булма, әбиләр кебек булма. Әбиләр безнең әбиләр инде. Безнең әбиләр бит инде авыр совет заманында яшәп, алар әйбернең кадерен беләләр. Киемнең кадерен беләләр, ризыкның, ипинең, шикәрнең. Әз-әз генә ашыйлар, әз-әз генә нитәләр, саклап кына торалар. Шундый менә сакчыл, бережливый русча була инде. Менә кырмыскалар да шулай. Бик экономный, бик шундый ризыкның ниләрен саклап кына торалар. Һәм инде алар җәй буе эшлиләр, кыш көне инде ачка калмаска дип. Җәй буе эшлиләр. Аларның арасында теге бал кыртлары белән чагыштырсаң, кырмыскалар арасында аларның башлыклары юк. Әгәр дә без бал кыртларын алсак, бал кыртларында матка бармы? Главный. Ул бөтен нәрсә белән теге идарә иткән шикелле, кырмыскалар аларның арасында андай бригадирлары юк. Ләкин алар бик яхшы разведчиклар инде. Берәр нәрсә булса, берәр нәрсә тапсалар, алар тиз генә үзләренекенә инде игълан итеп, тегеләр килеп булышалар. Менә шулай яшиләр. Җомганың темасы нәрсә иде? Тәвәккәллек. Нинди связь бар монда кырмыска белән тәвәккәллек турында? Менә Сулейман пәйгамбәрне искә төшерик, җәмәгать. Үзем җавап бирәм. Сулейман пәйгамбәрне искә төшерик. Сулейман пәйгамбәр, ул аңа Аллаһ Тәгалә шундый кудрәт бирде, Менә дини чыганакларда шулай язалар инде. Сулейман пәйгамбәр инде ул җил белән, кайбер хайваннар, бөҗәкләр белән, кошлар белән ул нишләгән инде аларның белән аралашкан. Шулай бит инде. Менә бер вакыт Сулейман пәйгамбәр бер кырмысканы тотып ала да, һәм кырмыска белән сөйләшә. Һәм кырмыскага шундый сорау бирә. Сиңа ди бер айга күпме ризык кирәк? Бер айга сиңа күпме ризык ашыйсың син? Кырмыска моңа җавап бирә. Мин ди айына бер бодай бөртегеннән артык ризык ашамыйм ди. Сулейман пәйгамбәр моны эксперимент ясый. Шушы кырмысканы ала да,
пыяладан эшләнгән бер савытка салып куя да, һәм бер бодай бөртеген шунда ташлый инде, һәм һавасына ни калдыра да, и крышка белән ябып куя. Бер ай шунда аны карый, нишли ул Сөләйман пәйгамбәр. Бер ай узгач, Сөләйман пәйгамбәр шушы савытны ала да, һәм нәрсә күрә? Кырмыска исән, ләкин бодайның яртысы да бетмәде. Яртысынан күбрәге калды. Һәм Сөләйман пәйгамбәр кырмыскага әйтә: "Нишләп син шушы бодай бөртеген ашап бетермәдең? Нишләп син шушы бодай бөртеген ашап бетермәдең?" Һәм кырмыска җавап бирә: "Эй Аллаһның илчесе, иректә булганда мин Аллаһ Тәгаләгә сыена идем. Ул мине ашатыр. Тиешле бөртекләремне аннан өмет итә идем. Мине ачка калдырмас дип. Әмма соңгы айда син мине ашатуда, син үз өстеңә алдың. Мине ашатуда. Һәм ди Аллаһ Тәгаләгә ышану бер рәттән синең гаделлегеңә һәм синең хәтереңә өмет итәргә мәҗбүр булдым. Синең гаделлегеңә һәм синең хәтереңә. Бәлки син онытырсың шушы савытны бер айдан соң ачып җибәрергә. Бәлки син савытны ачканнан соң да миңа ризыгымны бирмәссең, мине җибәрмәссең, шуңа күрә миңа әзрәк ризыгымны, ашауымны тыярга туры килде." Менә бу кырмыска җәмәгать безгә нәрсә өйрәтте? Чын хакыйкый Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек турында. Шушы бер кырмыска ничек итеп Аллаһ Тәгаләгә ышанырга өйрәтте. Ничек итеп Аллаһ Тәгаләгә ышанырга һәм кырмыска үзенең динен өйрәтте. Бер кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдән сорагач, башта дияне бәйләп куйыммы, әллә дияне бәйләмичә Аллаһка тапшырыйммы? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Башта дияне бәйләп куясың да, аннары Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыласың." Шуңа күрә менә шушы тәвәккәллек инде безгә Аллаһ Тәгалә Коръәндә күрсәтә, шушы менә бер кырмыска мисалы белән күпме үрнәк алырга була. Һәм кырмыскада җәмәгать шундый бер кырмыскалар дөньясында шундый бер үзенчелек бар инде. Менә без бит инде кешеләр, менә 2023 ел, адәм баласы менә шушы вакытка кадәр 20дән артык хайваннар үзенә ярдәм итәргә өйрәтте. Кеше үзенә тормышын җиңеләйтер өчен 20дән артык хайваннарны өйрәтте безгә ярдәм итәргә, үзебезгә. Электән атлар белән сукалыйлар иде. Дөяләр, сыерлар, үгезләр, кәҗә, сарык, мәчеләр, этләр, тегесе монысы, кышлар. Менә адәм баласы өйрәнде һәм өйрәтте шушы хайваннарны безгә ярдәм итәргә. Менә кырмысканы алсак та, кырмыска да акыллы һәм кырмыска үзенә ярдәм итә торган, үзләрен ашата торган, аны инде русча ул телә була, татарчасы инде аны үлән бите бугаймы. Менә көнидә яз көне чыгалар алар, карлыган ниләрендә, алмагачларында шундый бөтен яфракларын итеп ашап бетерәләр. Менә кырмыскалар шушы үлән битен үзләренә өйрәтеп, шушы үлән бите телә аларны ашата икән. Ничек була ул? Үлән бите тугач, иң беренче нишли ул? Менә шушы үзенең үткен хоботы белән я яфракны, я сабакны тишеп чыгара да, һәм яфрактагы, агачтагы булган бөтен тәмле теге кирәкле нәрсәләрне ишә. Телә. Шуны ишә дә һәм нишли ул? Шуны тишкәннән соң ишә дә, суын эчкәннән соң
Артыгы калган инде аның 2 трубка аша шикәр белән байытып, шуны тамчы рәвешендә аерып чыгара инде, сепаратор шикелле. Ул фәнни телдә аны әйтәләр инде кырмыска сөте дип әйтәләр. Кырмыска сөте. Һәм кырмыска нәрсә эшли? Кырмыска шуң кадәр ирәнде, шушы сөтне теге сорамыйча да ала дип әйтешли, шушы теле янына килә дә, үзенең мыеклары белән кырсагын кытыклый да, тегесе авызына ук сиптереп чәчрәтә шушы нине сөтне. Теге кофе аппарат шикелле. Басасың да авызына керә сразу. Менә шулай кырмыскалар яшәп яталар. Берсе дә өйрәтмәде аларны, берни китапларда укымаганнар алар, сельхознәсен бетермәгәннәр дә, менә шулай яшиләр алар. Шуңа күрә җәмәгать нәрсә әйтәсем килә. Афиллаһи шаккун диде Аллаһ Тәгалә Ибраһим сүрәсендә. Әллә сез ди җирләрне һәм күкләрне төзүче Аллаһ Тәгалә турында шикләнәсезме? Аллаһ Тәгалә әйтә. İnsanlarga, kişilerge, әллә сез ди Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, Аллаһ Тәгаләнең берлегенә, җирләрне һәм күкләрне төзүче Аллаһ Тәгалә турында инде шикләнәсезме дип сорый Аллаһ Тәгалә. Менә буларга бөтенсенә игътибар итсәң, бөтенсендә укый башласаң, бу бит инде Аллаһның бик нык шундый бөек һәм кудрәтле икәнен аңлата. Һәм безгә тәвәккәллек күрсәтергә кирәк безгә җәмәгать. Biz тәвәккәллек күрсәтсәк, кайбер кеше инде курка, ризыксыз калам дип, әз була дип, ул төрле хәрәм юлларга керә башлый. Хәрәм әйберләр белән куллана башлый, урлый башлый, алдалый башлый кешеләрне, алдалап ала диләр, малларын, ризыкларын. Шуңа күрә алай эшләргә кирәкмәй. Әгәр дә без тәвәккәл булсак, Аллаһ Тәгалә көндез, менә яз көне бит эшлиләр, сыерчык оясынымы? Кышлар бер кая да эшләмәй. Менә әгәр дә без тәвәккәл булсак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте бер риваятта, менә иртә белән шушы кышлар очып китәләр һәм төнне, кичтән инде тук ашап кайтып үзләренең менә шушы ниләренә дә ризык алып кайталар. Менә әгәр дә без шулай тәвәккәл булсак, Аллаһ Тәгалә безне шулай көтмәгән һәм уйламаган җирдән үзенең ризыкларын да бирер иншаллаһ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء